Сейлен проекты гүрли. Татар эстрадасы йылдызларының яңа буыны үсеп килә. Алар сәләтлегенә түгел, білімле дә булсыннар өчен йылдызлы жюри әгъзалары һәрдаим алар белән үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Бу атнада басым халык җырларына ясалды. Сейлен проекты кызганнан кыза бара. Бүген 3нче этапның 1нче көне. Без инде әзер. Ә сез? Тапшыруны яздырырга санаулы минутлар калып бара. Беренчеләр әлеге моментта чәч тарашханәдә утырса, икенчеләре тавышлары матур чыксын өчен күнегүләр ясый. Бәйгегә сыңа әзерлекләр бара. Катнашучыларыбыз нинди хисләр кичерә икән? Миләүшә, сәлам. Борчыласыңмы? Юк, борчылмыйм. Ул минем өчен конкурс түгел, ул бәйрәм, һәм мин аны бик көтәм. Дөрестән дә биредә чыгыш ясаучылар инде җиңүчеләр. Алар инде йылдызлар. Артта озын юл, ләкин алда әле ачышлар да, җиңүләр дә күп булачак. Ә яныңда мондый тәҗрибәле остазлар булганда, бар да яхшы булыр. Ришат, сез инде бүген безнең катнашучыларыбызны бәяләячәксез. Миңа да сезгә бер бирем бирергә рөхсәт итегезче. Сез инде безнең гел җырлап йөрисез. Менә безгә дә хәзер җырлап катнашучыларыбызга уңышлар теләгезче. Зинһар каушамагызчы, җырлагыз күңелен кушканча. Бүген биредә катнашучылар татар халык җырларын тәкъдим итә. Монда талы-талы, гармун алыгалы дуслар, ой матур гелгенә кебек җырларны ишетеп була. Гармун алыгалы дускай, гармун уйнат дигәле. Гармун алыгалы дускай, гармун уйнат дигәле. Яшьчактагы кимәңнәрне кабат уят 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 дигәле. Әҗридә безгә яхшы таныш, милли җанлы, сандугачтай тавышлы танылган җырчылар. Ришат Төхвәтуллин, Айдар Сөләйманов һәм Алинә Шәрипҗанова. Мин Венера апаның чыгышын килдем карарга. Венера апа, алга! Алда тагын да кызыграк, күңеллерәк һәм моңлырак булыр. Безнең белән калыгыз һәм Сейлен проектын карагыз. Талия Төхвәтуллина, Сергей Малыгин, махсус яшьләр тукталышы өчен. Буйларында йөргән шокларыны сагынырсың. Касан буйларында йөргән шокларыны сагынырсың. Юк бәгырем килмәй якын утына кабынырсың. Юк бәгырем